Есенімсіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Лилия Гатина олғатып ақой бір темалар турында қысқаша. Шолыда хәтер һәм қойғы күніне жеңу йылдызы стелсын оштылар ул қойда урнашқан. Иң яхшылары шолда медицина хезмәткәрләре көне билгеләп үтелде. Шолда хәтер һәм қойғы күніне жеңу йылдызы стелсын оштылар 1941 елның 22 июнендә Бейік Ватан сугышы башлана. Бүкін илебез тарихында мәңгегә калачак. Фашист Германиясы таң атканда сугыш игълан итмичә, иртәнге сәгать 4ләр тирәсендә Советлар Союзына һөҗүм итә. Ватан бәйсезлеге өчен һәлак булганнарны ел сайын хәтер һәм кайгы көнендә искә алалар. Чтобы имели право гордиться, как отчизну свою защищать. Стелны 31:05 йорты янында урнаштыралар. Бирде академик Королев һәм Шамил Усманов урамнары үтә. Бу кеше күп йөри торган урын, шуңа күрә стел игътибарны җәлеп итәргә һәм яшьләрне патриотик тәрбияләүдә ярдәм итәргә тиеш. Чтобы видели эту звезду, чтобы могли подойти с детьми своими, чтобы, например, жители могли какие-то праздники, посвященные Дню Победы, на Великой Отечественной войне, могли подойти сюда, рассказать детям какие-то истории, может быть, возложить цветы. Но сегодня очень важно воспитывать новое поколение, и чтобы они знали о поступках и героических наших дедов и тех мужчин, которые сегодня тоже защищают нашу страну в зоне СВО. И вот такие памятные места, которые открываются самими жителями, они очень важны. Территориаль идарә үзләре рәисе стела янындагы территорияны төзекләндерүне дәвам итәргә, күп еллык чәчәкләр утыртырга һәм койма ясарга ниятли. Шаулы халкын монументка сак карарга чакырдылар. Стелны ачу тантанасы чәчәкләр кую һәм 1 минут тынлык белән тәмамланды. Лилия Гатина, Елена Камалова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Иң яхшылары шолда медицина хезмәткәрләре көне билгеләп үтелде. Тантаналы чара энергетик мәдәният сараенда узды. Медицина хезмәткәрләрен Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Светлана Захарова һәм шәһәр мэры Наил Мәгъдиев котлады. Тулырак алдагы материалда. Әнисе Лениза Гаянызовна, опасы, әлі бағын малайы врач, келіні врач, племянницасы врач, общий стаж у них 113 лет медицинский. Аландыш Гомерова сугыш ветераннары өчен госпитальның клиник диагностика лабораториясы фельдшер-лаборанты. Аның әнисе Лениза Гаязовна 32 ел ашыгыч ярдәм станциясында эшләгән. Бала чагында Аландыштан әниең кайда эшли дип сорасалар, кыз фельдшер ул дөньяны коткара дип җавап биргән. До сих пор она молодец, бөтен кешегә примером является имя. Бәйрәм концерты һәм бүләкләү тантанасы башланганчы барлык катнашучылар династияләр аша медицинага караш фотокүргәзмәсе экспозициясе белән таныша алдылар. В этой фотовыставке 9 семейных портретов. Среди них это врачи, медсестры, фельдшеры, которые уже на протяжении долгих лет спасли и спасают, продолжают спасать большое количество людей. У некоторых общий стаж работы в медицине достигает более 200 лет, и это впечатляет. Әлбәттә, медицинада табиблар гына түгел, санитарлар да, шәфкать туташлар да, фельдшерлар да гомерләрне саклап кала. Алар барысы да бүген рәхмәт сүзләренә һәм көчле алкышларга лаек булдылар. Самые главные люди, которые работают в поликлиниках, в станции скорой медицинской помощи, в первичном звене, в стационарах, операционных. Вот самое главное. Это самый золотой, основной капитал нашего города. И мне хотелось бы от имени полумиллионного города сказать вам огромное человеческое спасибо за ваш труд. Низкий поклон и слова благодарности за ваш каждодневный труд. Это действительно, как сказал Наиль Гамбарч, это 24 часа в сутки. Это, наверное, единственная профессия, когда ты уходишь домой, но все равно ты остаешься медицинским работником. Нас в любое время могут побеспокоить и на улице, и дома. И никто не подумает, устал ты или не устал. И вы всегда оказываете помощь. Медицина хезмәткәрләрен Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының мактау грамоталары һәм күкрәк билгеләре белән бүләкләделәр. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Жей ел вақыты қонақларны қабыл ету, сыйлау, һәм тәмле ризыклар белән сыйлану вақыты. Гринсәүдә үзәгендә беренче катта ачылган Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкәсе өстәл әзерләргә ярдәм итәчәк. Кырурын автозавод проспекты ягыннан. Һавада балык исә киштәләрдә ерак көнчыгышның кыйммәтле балык тукымнары җәйгесе дә балык ашказаны өчен авыр иткә бик яхшы альтернатива була. Бер кисәктә иммунитет өчен тулы комплекс тупланган омега-3-нең югары дәрәҗәсе, Д витаминнары, кальций, тимер, цинк, йод һәм магний. Да, все нравится, вся здесь прекрасно. Чевычу и белорыбицу. Я в гостях пробовала, мне очень вкусно показалось. Думаю, да уж пройду. Пенсионеры мы, самые богатые люди сейчас. Очень вкусно. Вообще рекомендую, советую. И полезно, и приятно. Все берем. Икра, чавыча, белорыбица. Икры купила и белорыбицу. Камчатканың шын байлыгы улды, кыры бөртекле авызда эри торган. Тәм сыйфатларыннан тыш файдасы да бик күп. Башка балыкларның улдыгыннан аны баш миенә ярдәм итүче һәм йөрәк кан тамырларына файдалы тәэсир итүче аминокислоталарның югары булуы аерып тора. Гордость Камчатского края – икра отборная, крупнозернистая, прям зернышко к зернышке, слабосоленая. Она богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика организм насыщается всеми аминокислотами. Очень хорошая, отборная прям. Диңгез деликатесларының 35 тән артык төрен 22 июньгә кадәр Гринсәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Кирү урыны автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 17 по 22 июня. ТЦ «Грин», первый этаж. Остановка «Глобус». В магазине «Центр света» огромное поступление светодиодных люстр с пультом управления по низким ценам, а также распродажа старой коллекции. Ждем вас по адресу: Московский проспект 30/11А. Торговый дом «Центр света».